Айгүл, Филпром КВН команда. Хаумыгыз, минең исемем Айгүл, һәм мин башкорт һәм инглиз теле укытучысына укыйм. Әйе, һин дөрес аңланың, мин укытучы. Шулай итеп, hello мыгыз, motherfucker. Так, дәресте башлап китәйек. Дәфтәрне астык, язабыз. Иртәгә мәктәпкә макулатура һәм 500 сум акча тотып килегез. Яра, шаяртам. Макулатура миңа кирәк тә түгел. 500 сум абойга кирәк. Нисек инде безнең стеналар буялган. Яңа елга стен газета кайда төшерәһегез? Так, Камчатка, һез нимә довольны ултыраһыгыз, да? Бында оценка мин куям. Азат Низамутдинов, һин нимә хихылдайһың? Сык, безгә лә һәйлә 1 минуттың сыгышын. Бергәләшеп көләйек. Бүген 27 декабрь. Ул кыш. Кыштан һуң нимә килә? Дөрес Гизатуллин, яз, ултыр, 5. Мөхәммәдов, дәрестә тагы Инстаграмда ултырһаң, взломаю. Ян Бухтин, һиңа 2. Без объяснений причины. Гөлназ Рәүл кызы, башкорт телен хаклау ул әлбиттә мөһим. Ләкин мине өйгә тиклем узатырга кирәкмәй. Марсель Мөхәммәдьянов, һин молодец, һиңа 5. Дәрестән һуң калырһың. Инглиз телен өйрәнербез, модальный глагол үтербез. Так, кисә кем? Айгүл Сайфуловна урына Айгүл Тайфуновна тебя алып киткән, Кем? Кем язды? Тутһам орам. Кисә мәктәптең гараж артында ничә балалар тәмәке тартып торагыз, Әллә үзем тартып торайым, күрмәстәйнем. Һез быел яман котырдыгыз, яман котырдык. Мин монда һезне укытам. Һез мине TikTokка утырттыгыз. Так, ядабыз, өйгәш ядабыз. Бuna башкорт теленең кимәле әле бuna ошында. Һезгә уны өйдә, бuna ошында күтәрергә кирәк. Аңлашылдымы? Ян Бухтин, һиннән тикшерә башлайбыз. Ярай, шулай итеп, дәрес тамам. Всем goodbye, motherfucker. Зур рәхмәт Филпром КВН командадан Айгүл булды. Бездә әзрәк нитте, бит. Нинди һүз әйтте ул? Ноннык итеп нитте бездә. Ярай, рәхмәт.